3-нче елда язылган. Әле мин сак мәктәпкә барган укытылган. О мөхәббәт дип атала ул. О мөхәббәт, күпме юаштарды батыр яһап, солтан ир иттең, сакматаштай каты катындарды балавыздан былай ириттең. О мөхәббәт, күпме сәсән ирде мәҗнүн яһап, телһез иметтең. Телдән язган өнһез катындарға һандугастай хайрар тел бирде. О мөхәббәт, азмы язмыштарды дөнья тамыгында яндырдың. Азмы исемләрде күккә язып, мәңгелек йыр итеп калдырдың.